район башкарма комитетінің шулай ук негизлемесин чыгардык. Бүгүнкү число белән 89 номер астында бара. Бу негизлемени инде биз республикадан келген министрлар кабинетінің карарына негизленип эшләнилде. Аларның инде карары министрлар кабинетінің карары безнең 10 май көнне чыкты, 374 номер астында. Монда инде безнең һәрбер өлкә буенча, һәрбер юнәлеш буенча әкренләп менә шушы үз изоляция этабыннан чыгу юллары күрсәтелгән. Һәм инде шуңа нигезләнеп үзебезнең инде районга хас булган пунктларны алып, шуңа нигезләнеп районның да шулай карары эшләнилде. Безнең инде 26 март көнне төп карар чыккан иде. Шушы карарга инде үзгәреш кертелеп инде кайбер пунктлары буенча ачыклык кертелде. Әйтергә кирәк инде безнең нинди объектлар эшли, нинди объектлар эшләми, шуларга насым ясап китербез. Һәм инде монда инде безнең төзәтмәләрне штрафлар буенча, шулай ук инде авыруларны кабул итү буенча һәм инде санпед таләпләрен, санитар гигиена таләпләрен үтәү буенча шулай ук Гөлзәм Ахяновна үзләренең юнәлеше буенча таләпләрне әйтеп китерделәр. Һәм инде безнең Лияна Рамиловна дәүләт тарафыннан нинди өстәмә шушы авыр шартларда калган гражданнар өчен, бигрәк тә инде безнең инде эшмәкәрлек юнәлешендә һәм инде балалар тәрбияләгән гаиләләргә нинди тагын өстәмә түләүләр була, алар буенча инде Лияна Рамиловна шулай ук таныштырып китер. Бүгенге көндә инде безнең үз изоляциядан чыгып инде детсадларыбыз район җирлегендә, район үзәгендә урнашкан барлык детсадларыбыз 12 майдан эшли башладылар. Әле ул детсадлар эшләү ул элеккечә режимда эшләү дигән сүз түгел. Менә бүгенге көн кысаларында барлык республика тарафыннан килгән һәм инде Роспотребнадзор тарафыннан килгән методик күрсәтмәләрне үтәгән очракта гына безнең бу детсадларыбыз ачыла һәм инде балаларны кабул иткән вакытта да анда инде элеккечә шартлар түгел, башкача шартлар, әти-әни перчаткада, маскада килә, бала шулай ук маскада килә детсадка һәм инде әти-әни детсадның эченә керми, балаларны тәрбиячеләр каршы ала һәм инде баланың температурасы булмаган очракта гына, хәле яхшы булган очракта гына ул балалар бакчасына кабул ителеп, әти-әнидән алып калына. Менә шундыйрак форматта эшләнелгән һәм инде дезинфекцияләү сәгатьләре аларның билгеле инде уйнаган урыннарын тышка чыккан очракта инде уйный торган мәйданчыкларны барлык инде дезинфекция антисептиклар белән барлык шартларына туры килеп, анда инде менә шундый таләпләрне үтәгән вакытта гына безнең инде детсадларыбыз тулы куәткә эшли ала. Һәм әйтеп китәргә кирәк, безнең шулай ук бүгеннән аз комплектлы мәктәпләребез эшли башлады. Районда инде безнең 14 аз комплектлы мәктәп һәм аның 10-сы бүгенге көндә эшли башлады. 4-се әле безнең менә шушы инде республика тарафыннан килгән үзебезнең район Роспотребнадзор кылган таләпләрне әле үти алмадылар. Шуңа инде алар бүген 12 май числосы белән ачылмады. Алар менә шушы таләпләрне үтәгәннән соң ул аз комплектлы мәктәпләрдә ачылып инде безнең уку елын алар инде башлангыч мәктәпләргә кагыла. Алар инде мәктәптә уку бетерү мөмкинлеген алалар. Бер мәгариф юнәлешенә кереп киткәч инде әйтеп бетерергә кирәктер. Безнең балалар инде шушындай дистанционный формада укуны төгәлләячәкләр. Һәм инде өстәмә күрсәтмәләр көтәбез мәгариф министрлыгыннан 25 майдан соң 9 һәм 11 сыйныфларны бер атна инде мәктәпләрдә укыту дигән шулай күрсәтмә көтәбез. Экзаменнарга килгәндә инде 9 классларда математика һәм рус теленнән безнең инде 9 сыйныф укучылары дәүләт имтиханнарын бирәчәкләр. Шулай ук инде 11 сыйныфлар өчен бердәм дәүләт имтиханнары алар безнең
kaldı. Alarının bir gün atnağa köşürülgen ebetinde suroklары 8 iyundan başlanır deyip kütəbiz. Әлі üstəmə şistosu köşürülü boyunca ham başqa nindi de olsa üstəməli bizde kürsətmələr bular boyunca yok. Məğarif boyunca şuşular. Hem indi başka ülkelerge kilgende bizning indi sport obyektları bilsizler işlenigen başlamay. Barlıq sport şaraları hem indi bizning medeni şaralar elalar bizning üst kişine koytarılmadı. Şulay bulğa şimdi bizning barlıq sport obyektinde işlevşi hem indi bizning indi medeni obyektlarda işlevşiler için eli samoizolyatsiya vaqti saqlana deb aytılgan kerak. Üstəmə күрсәтмәләр булгачкына алар инде әле эшчәнлекләрен дәвам итәчәкләр. Шулай ук инде безнең район җирлегендә дә бар бассейн мәсәлән, шулай ук бассейн эшчәнлекләре дә әле башланмады. Сауналар, рестораннар, кафелар, булар барысы да әле безнең тыелган объектлар булып торалар. Ләкин безнең кафелар, рестораннар на заказ әйтәбез инде илтеп бирү шарты белән андый шарт белән алар эшчәнлекләрен алып баралар иде. Шундый шартларда эшчәнлекләрен дәвам итәләр. На вынос дип сөйләшәбез инде. Шулай ук безнең ураза ае бара бит инде. Инде безнең бу вакытта инде мөселман дин кардәшләребез җомга намазларына, мәчетләргә бик актив җыела торган вакыт бит инде. Тарышлар үткәрә торган вакыт бит инде. Ләкин инде бу чаралар безнең берсе дә була алмый. Шулай ук инде безнең инде алар гали кыру ярамый булып тора, мәчетләрдә җыелу шулай ук ярамый. Шулай ук яшьләр бит инде безнең җыелып кальян тарту дигән гадәт бар бит инде. Безнең дәүләтнең карарында да һәм шулай ук инде үзебезнең башкарма комитетының карарында да күрсәтелгән, җыелып шулай ук кальян тартулар безнең карар нигезендә тыелган булып тора. Аннары соң иң төп шарт булып инде безнең менә бу үз изоляция шартыннан чыгу ул инде барлык гражданнарның маскада һәм печаткада йөрүләре. Әгәр дә инде маскада, печаткада йөрмибез икән, аның штраф күләмләре белән Дилфат Зульфатович үзе таныштырып китер, күләмләре белән һәм нинди очракта штрафлар сугыла, алар буенча мәгълүмат шулай ук җиткереләр. Транспортта булганда шулай ук инде менә ачылды бит инде безнең авылдан райцентрга килү маршрутлары ачыла, ләкин районнан Чаллыга яки Казанга һәм башка шәһәрләргә бару буенча безнең рейслар ачылмады. Менә шу район эчендә генә рейслар ачыла һәм ачылган очракта да безнең инде АТП оешмасы тарафыннан да барлык төр шушы санитар гигиена таләпләре үтәлергә тиеш һәм инде анда булган гражданнарның да маскада һәм инде печаткада булулары төп шарт булып тора. Әгәр дә инде безнең инде полиция хезмәткәрләре тарафыннан тикшерү үткәрелә икән, шушы шартлар үтәлмәгән очракта безнең шулай ук инде саклыгына гражданнарга да һәм инде шушы йөрүне рейсны оештырган оешмага да безнең күләмле генә ул вакытта штрафлар сугылачак. Шулай ук безнең район җирлегендә урнашкан күп кенә сату нокталары бүгеннән эшчәнлеген башлады бит инде. Менә универсам зданиесында урнашкан безнең сату нокталары нинди очракта алар үз эшчәнлеген башлыйлар. Әгәр дә инде безнең запас кирү-чыгу юллары булса, әгәр дә инде безнең сату ноктасы 2 этажлы зданиедә урнашкан икән, аның инде 2нче этажга менә торган айрым юлы булырга тиеш. Менә шундый очракта безнең бу сату нокталарында эш оештырып җибәрә ала. Безнең бүгенге көндә универсам КВО зданиесында урнашкан сату нокталары эшчәнлеген башлап җибәрде. Һәм шулай ук базарда безнең эшли булып тора бит, үзе мәхәллә эшләй бит. Базарда эшли булып тора бит.
Бу инде карар нигезинде инде шушы нәкъ шулай ук инде үзләрен һәм инде сатып алган гражданнарның сәламәтлекләренә зыян китермәгән очракта инде бу сату объектлары шулай ук эшчәнлекләрен ачып җибәреп дәвам итә алалар. Шулай ук безнең инде башкарма комитетының карарында ассызыклап үтелә. Өлкән яшьтәгеләр буенча да безнең инде өлкән яшьтәгеләр аның бер биттән торган безнең инде ауруның исемлеге килде. Татарстан Республикасы Кабинетлар министрлыгының карарында айрым менә шушы ширләрнең списогы дип әйтикме инде, монда инде безнең эндокринный ширләр күбрәк инде без шикәр шире дибез бит инде, сулыш алу юлларының ширләре, төрле хроник авырулар булган очракта Айдаров Качтагын үзе врач телендә дөрес итеп әйтеп аңлатып китер. Менә шундый төр ширләр булган очракта безнең 65 яшьтән өлкән булган кешеләргә инде команда өйдә калуны без инде кулайрак күрәбез. Һәм инде Владимир Владимирович Путинның да кичәге инде юлламасында халыкка ул инде өлкән гражданнарга аерым мөрәҗәгать итте. Мои родные диде, пожалуйста диде, өйдә утырыгыз инде, күпкә түздегез, тагын әйдәгез, үз-үзегезне кулга алып, үзегезнең гомерне куркыныч астына куймау шартыннан өйдә утыруны дәвам итсәгез иде дип инде ул шулай ук мөрәҗәгать итте Россия халкына. Һәм без шулай ук үзебезнең өлкән гражданнарга инде кирәккә кирәкмәскә, урамга чыгып йөрмәскә, инде балалар аша, кайсыдыр очракта волонтерлар аша продукциялар китерүне шул элекке шартларда калдырсак яхшы булыр иде.